Хәерле көн, кадерле дуслар! Мин, без бик шатбыз сезне бүген безнең штабта күрергә. Бик озак күрешмәгән идек инде. Менә яхшы итеп шундый Рамадан аенда ифтарлар уздырдык. Без сезгә бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Сез бөтенегез безнең ифтарларда катнаштыгыз, йөрдегез безнең белән һәм менә шундый хәйрия акцияләрдә бергәләп шулай җыелышып бик күп җирдә катнаштык. Сез дә катнаштыгыз, сезгә бик зур рәхмәт. Һәм инде менә без бүген яшьләр якшәмбе көнендә сез, сезне чакырдык. Бүген менә шундый нәтиҗәләр куерга, безнең шундый ифтарларга Рамадан булган һәм тагын яңа-яңа кешеләр булганда танышыргамы да беренче тапкыр булган кешеләр бармы? Есть кто первый раз тут? Да. Поднимайте руку. О, приятно познакомиться. Вот күрәсез бит, яңа кешеләр дә киләләр. Һәр якшәмбе безнең очрашуларда. Шулай ук без яңа-яңа кешеләр белән танышып, без күбәябез Мәскәүдә һәм яшьләр безнең турында беләләр. Без инде менә кичә бергәләп, мәсәлән, Ураза бәйрәме урманга бардык, Истрада, һәм анда бергәләп җыештык, Ураза бәйрәмен шулай итеп бергәләп үткәрдек. Сезгә дә шулай итеп, Алла бирса, беләсездер инде, без чатта язабыз һәрвакыт. Шулай безнең киләчәк планнарда ул беренче лофт. Шул лофт инде ул 15 майда булырга тиеш иде, бәлки Казанда шундый коточкыч мәктәптә егет беләсездер инде, школьникларны атты да һәм безнең өчен дә, сезнең өчен ул бик авыр хәл булды да. Без шуңа күрә 15 майны икенче датага күчерергә булдык. Һәм инде шул киләчәк көнне без әйдәгез бергәләп уйлыйбыз, кайчан сезгә дә уңайлырак була һәм бергәләп шулай җыелырга. Нинди көнне бүген планда биредә әйтәбез һәм сез дә безгә шулай итеп планнаштырабыз безнең киләчәк лофтны. Бүгенге безнең көнебездә әлбәттә инде ул уеннар. Сезнең иң яраткан уен ул әлбәттә мафия. Бөтенегез бик яратып уйныйбыз. Тагын инде әлбәттә безнең денежный поток ул крокодил, тагын тимсак дигән яңа уеннар татар телендә. Әйдәгез бергәләп уйныйк. Һәм инде тагын без бүген гитарада татар җырларны җырлап утырырбыз. Шулай итеп танышырбыз. Безнең бүген кунаклар да бар Казаннан, Мәскәүдән, төрле-төрле җирдән килгән, беренче тапкыр килгән дуслар белән танышабыз. Безнең турында күрсәтәбез, ничек без монда яшибез, дус, тату. Һәм кем безнең телеграм каналда юк, әйдәгез кушылыгыз бергәләп. Анда без бөтен план булган мероприятиеләрне куябыз һәм сез дә белергә тиеш аны мин дип уйлыйм. Сез монда тагын киләсегез килсә, әлбәттә, анда булыгыз. Һәм гомумән инде, әлбәттә, татар булган дусларыгызны институтларда кем белән танышсагыз, яңа кешеләр булса, монда чакырыгыз, оялмагыз, бу бит сезнең өчен дә кичәләр. Сезнең өегез дип әйтсәм, дөрес була дип уйлыйм. Дусларыгыз булса, штаб татар турында сөйләгез, оялмагыз, әйтегез, менә Мәскәүдә шундый Таганкада безнең штаб татар барлыгын. Менә инде хәзер сезнең экзаменнар башлана, аннары сез кем булса да китәсездер инде җәйләргә. Күп итеп кешеләр монда Мәскәүдә калмый, бәлки каласыздыр эшләргә, бәлки кемнеңдер инде уже монда. эшләп тә калалар, бәлки кайталар. Но инде сезнең бу үзегез тормыш юлыгызны үзегез сайлыйсыз. Һәрвакытта да инде, әлбәттә, әйдәгез бергәләп дуслашыйк, аралашыйк, татар телендә сөйләшик бергәләп, татар телен онытмыйк һәм инде бер-беребезне шулай итеп поддерживать итеп. Әйдәгез, инде кичәне башлыйбыз. Һәм сезнең мөрәҗәгатьләрегезне, планнарыгызны мин, мин дә һәм бөтен булган кешеләрем дә әйтәбез бер-беребезгә. Һәм безнең менә, например, киләсе 29 майда Пушкинода беренче Сабантуй була. Киләсегез килсә, әйдәгез бергәләп барабыз. Ул инде Пушкиноны беләсезме? Вы знаете то, что есть Пушкино такой город. И там будет уже первый ближайший Сабантуй. Аннары безнең самый большой Сабантуй Московской области 19 июньдә, это будет в Красногорске, если что, вот делаю уже примерный анонс ближайших Сабантуев. И самый большой московский Сабантуй это будет уже 3 июля. Так что вот примерный ближайший план на Сабантуе, который у нас уже есть. Ну, Казанда беләсез инде ул 26 вроде, да? 26 июня. Так что, если кто-то там захочет, можно даже в Казань съездить вместе тоже. Ну, знаете, наверное, Казанда бик инде бик масштаб, зур итеп Сабантуйны үткәрәләр. Шулай итеп, менә безнең шахматный турнирны безнең бүген штаб татарской молодежи активисты Тахир монда безнең белән, ул инде шулай ук безнең шахматный турнир үткәрә һәм кем шахматта уйныйсы килә, аңа килеп әйтсә була. Шулай итеп, шундый хәлләр примерный. Тагын сорауларыгыз булса, килегез, языгыз. Әлбәттә, чатта сезнең сорауларыгыз булса, әйдәгез активно языгыз шул чатта, ул бит сезнең өчен чат. Һәм анда да бер-берегезгә булышыгыз, дип әйтсәм, дип әйтәм сезгә. Менә шундый нотада әйдәгез инде тәмле-тәмле пироглар белән ашыйбыз һәм чәй эчәбез. Ашларыгыз тәмле булсын!